Естәнмесез, эфирда яңалыклар тапшыруы, сейшәмбе көне алып килгән яңалыклар белән бүген сезне мин Роза Хабибуллина таныштырам. Алга таба төп темалар турында кыскача. Татар драма театрын монда күчерсәләр, бөтен халык өчен яхшы булыр иде. Яхшы урында. Репертуарны бойтыр өчен Татар драма театрына яңа бина кирәк. Ул кайда урнашыр, хәбәрчебез сюжетында. 27-дә 14 йортында яшәүчеләр урамга чыгарга курка, сәбәпләрен Гүзәл Шихапова ачыклады. Бакчачылар быел уңыш аз булыр дип борчыла. Кыяр һәм помидорларга нинди куркыныч яный? Бакчада хәбәрчебез булып кайтты. Копканга эләккән була инде ул без торып чыкканда. Вот бөтен нәрсәне кимерә бит инде. Үзе бик матур ул, аны үтергә дә жалко даже. Татар драма театры яңа бинага күченергә мөмкин. 40 ел элек райком партиясы өчен төзелгән бина чит ил драматурглары әсәрләрен сәхнәгә кую мөмкинлеген шикли. Театрга яңа бина кирәклеге турында 5-6 ел элек сүз барган иде. Ләкин урын гына табылмады. Хәзер исә шәһәр җитәкчелеге бина сорап президентка хат язган. Рөстәм Миңнеханов 250 миллион сум акча бүлеп бирү мөмкинлеге бар дип белдерде. Шәһәрдәшләр театр карарга кая йөрер? Илсей Валиуллин дәвам итә. Biz yılına 230-240 spektakl oynarга тиешбез. Шолы Татар драма театры Мәдәният министрлыгы тарафыннан бирелгән планны үтәп бара. 25 еллык иҗат дәверендә 90-га якын спектакль сәхнәләштерелгән. Бу бинада Татар театрында 5-нче музыка мәктәбендә методик үзәктә булган. 2005 елдан Татар драма театры үзегенә калды. Урыны да бик әйбәт, артистлар өчен грим бүлмәләре дә уңайлы. Тик театр таләпләренә сәхнә туры килми. Проблеманы хәл итү өчен шәһәр хакимияте Зәп бистәсендә урнашкан Колизей күңел ачу үзәген сорап президентка хат юллаган. Президент бүгенге көндә үзенең 250 миллион акча бүлеп бирү турындагы теләген белдерде. Безгә сәхнә кирәк. Сәхнә. Менә техник яктан яхшылап эшләнгән сәхнә кирәк. Аның күтәрелеш механизмнары белән, кулиса белән, супер занавеслар белән, авансценалар белән, сәхнә тирәнлеге, сәхнә киңлеге белән. Колизей күңел ачу бинасы күп еллар инде буш тора. Биредә бернинди чаралар да узмый. Башкарма комитет аны хәзер хуҗаларыннан сатып алырга тели. Бу турыда шәһәр мэры Наил Мәһдиев Сәүдә сәнәгать палатасында кризиска каршы штабта белдерде. Мин якында гына яшим. Электә монда яшьләр клубы иде, Армада исемле, аннан Колизей булды. Хәзер ул Колизей эшләми, аның урында бер буш здание гына тора. Строительләр дворецеде концертлар була торган иде. Төрле тамашалар була торган иде, шунда йөри торган идек. Хәзер аңа карап йөрәгәрни. Татар драма театрын монда күчерсәләр, бөтен халык өчен яхшы булыр иде. Яхшы урында трамвай автобус остановкалары бик якын. Рәхәтләнеп йөрер идек. Колизейның тирә-ягы ташландык хәлдә, якындагы паркта да хәлләр мактанырлык түгел. Биредә яшәүчеләр бинаны төзекләндерсәләр, паркны да тәртипкә китерерләр иде дип өметләнә. Киләбез, единственный парк безнең. Спасение инде, балаларга да, әбиләргә дә. Как чего это белән шунда киләбез. Мин үзем күптәннән Зәпта яшим. Зәп безнең бик матур, хәзер бигрәк тә матурлана. Киләчәктә менә драм театр булса, бик яхшы булыр иде. Спектакльләр карарык. Шоллы Казаннан җавап көтә. Әгәр хатка имза куелса, Колизейда Татар драма театры урнашачак. Илсия Валиуллина, Валентин Карасинников, яңалыклар. Республикада төрле оешма җитәкчеләре эш урыннарында куркынычсызлык тәэмин итү буенча бушлай белем алырга теләми. Бу хакта хакимият йортында узган киңәшмәдә хәбәр иттеләр. Ел саен Татарстан бюджетыннан бу максатларга акча бүленә. Укулар Әлмәт, Чаллы, Казан шәһәрләрендә уза. Агымдагы елда 3 шәһәрдән нибары 151 кеше белем алган. Татарстанда исә эш урыннарында кагыйдә бозу очраклары арта бара. Быел гына 300дән артык беркетмә төзелгән. 10 миллион сум якынга штраф салынган. 27-дә 14 йортында яшәүчеләр подъезд төбеннән узарга курка. Явым-төшемнәр була калса, 12-нче подъезд төбен су баса. Көн сайын диярлек биредә яшәүчеләр йыгыла, абына. 27-дә 14 йортында яшәүчеләргә дөрестән дә куркыныч янымы? Әлеге проблема кайчан хәл ителер? Гүзәл Шихапова ачыклады. 27-дә 14 йортына 40 ел подъезд төбе авариялы хәлдә дип биредә яшәүчеләр. Проблемалар подъездда да, ишек алдында да җитәрлек, әмма төп куркыныч подъезд төбендә ди шәһәрдәшләр. Безнең опасность это крыльцо. Яңгыр җавып нитсә, без
кірәлмейбіз подъездға. Біраз гына қатырса, это каток будет. Мында яшілер, мына мен инвалид второй группы по зрению. Мен тоже шыққанда спотыкаюсь. Тұтынып, ярымына мұнты нетпілер. Тұтынып шығарға упор ясадылар. А если бұл упор болмаса, мына бұл балка келіп түшеді. 87 яшьлек Николай Соков әкрен генә атлап йөрим элек баскычларның кырые тимер белән тышланган булган. Шуңа абынып егылганнарын күргәч, аны сүтеп алганнар. Я хожу вот и ногами двигаю. Мин аякларымны көчкә сөйрәп йөрим. 87 яшь бит инде, аяклар авырта, тотынып кына йөрим, егылудан куркам. Шушы ук подъездда Бөек Ватан сугышында катнашкан Алексей Иванович яши. Ул күптән урамга чыгарга хыяллана дип тәшә. На улицу хочет, а вот здесь такая. Урамга чыгасы килә, ә монда ишек төбеннән узарга юк. Авыруларга гына түгел, исән кешегә дә куркыныч бирде. Подъезд төбендәге түбә ишелсә, берәрсен җәрәхәтләргә мөмкин. Торак эксплуатация участогында әлеге проблема хакында беләләр. Әлегә игътибарлы булган очракта шәһәрдәшләрнең сәламәтлегенә куркыныч янамый дип белдерделәр белгечләр. Здоровью жителей опасности ничего там не угрожает. Стойки там нормальные, а крыльцо включен в план на будущий год. Текущим ремонтом будет выполняться все. Киләсе елга 27-14 йортының барлык подъезд төпләрендә дә ремонт уздыру планлаштырылган. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бакчачылар быел уңыш аз булыр дип борчыла. Моңа һава торышы да сәбәпче түгел. Инде үсеп килгән кишер чөгендерләр, кыярлар юкка чыга башлаган. Аларны төнлә нәрсәдер ашый ди бакчачылар. Тир түгеп үстергән яшелчә һәм җиләк җимешләргә нәрсә хуҗа булган Илсия Валиуллина ачыклады. Ирем менә шулай капкан ясады инде. Менә шунда приманка куя, ипи куя да. И бу анда кирип, ипине кимерә башлый, и ябыла. Менә шулай итеп, моннан чыгарып алабыз инде аны. Көн сайын эләгә берәү. Рәсимә Харисова лесной бакчачылык ширкәтеннән бу участокны 15 ел элек алган. Моңа кадәр мондый кимерүчеләрнең биредә күренгәне булмады ди. Хәзер көне-төне әрләннәр белән көрәшәләр. Яшелчә җимешләрне рәттән ашап бара дип зарлана бакчачылар. Агачтан капкын да ясап куйганнар, тик нәтиҗәсе генә күренми. Капканга эләккән була инде ул без торып чыкканда, вот бөтен нәрсәне кимерә бит инде. Үзе бик матур ул аны үтергә дә жалко даже. Үтергә бик матур, күзләре карап тора шулай. Ней, тырнаклары бик матур, тешләре бик озын. Карап торасың, сикерә, өскә сикергә мошты. Әлеге кимерүчене Башкортстан якларында карбыш дип атасалар, бездә әрлән дип йөртәләр. Аларның төре күп. Җәнлекне кумак белән әрлән кушылышы диләр. Зур әрләннәрнең авырлыгы 600 граммга җитә. Алар урманнарда, бакчаларда яшәүне хуп күрә. Яшелчә, җиләк, җимеш, тамыр азыклар белән туклана. Ояларының тирәнлеге 2 метрга кадәр җитәргә мөмкин. Әрлән анасы бер сезонга 3 тапкыр 12гә якын бала тудыра. Быел һава шартлары уңай килү, аларга да уңай йогынты ясаган күрәсең. Күрше мужиге тимердән ясап куйды инде. Потому что агачны кимереп чыга ул. Агачны нитә как менә не столер тишкән кебек итеп тишеп чыга. Әрлән куркыныч туганын сизсә, тешләрен шакылдата, кычкыра, яңакларын кабарта башлый. Арт аякларына басып душманына сикерә. Тешли һәм тырный. Шуңа күрә ветеринарлар бакчачыларга сак булырга киңәш итә. Мин әйтер идем хуҗаларга, бакча хуҗаларына ялан кул бу әйберләр, бу җәнлекләрне тотарга тырышмасыннар. Бар безнең капканнар инде. Башта беренче мероприятие шул капканнар куйсыннар инде. Инде булмаса да безнең бар монда шәһәребездә дезинфекционный станция, аларда шул кумакларга каршы отравалар бар. Шул отравалар белән көрәшергә була. Кимерүчеләрне участоктан куып чыгару өчен бакчачылар төрле чаралар куллана. Ояларына су салалар, агу куялар, капканнар да ясыйлар. Бу көрәштә күрше бакчалар белән бергә эшләгәндә генә уңышка ирешергә мөмкин ди белгечләр. Илсия Валиуллина, Валентин Красильников, яңалыклар. Илнур Закарин быел Бразилияда узачак Олимпия уеннарында катнашмаячак. Россиянең Велоспорт федерациясе Халыкара велосипедчылар союзына Илнурны алмаштыруларын сорап хат җибәрде. Олимпия комитеты Рио-де-Жанейрода узачак спорт ярышларына элек допинг белән проблемалары булмаган спортчылар гына узачак дип белдерде. Илнур Закарин Тур де Франс һәм Giro d'Italia вело ярышлар җиңүчесе. Әмма 2009 елда стероидлар куллану өчен 2 елга ярышлардан азат ителгән иде. Әлеге препарат куллану аркасында шәһәрдәшебез Олимпия уеннарында катнаша алмаячак. Әлегә аның урынына тумышы белән Ижау шәһәреннән булган Андрей Соломенников катнашырга мөмкин. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.